Всем привет! Мои родители назвали меня Настя, нижнее подчеркивание 2005, потому что имя Настя было занято. Богородск мәктәбенең попкорн командасы узган елдан алып КВН мәктәбендә укыйлар. Алар юниор лига һәм Казан молодая КВН лигасында катнашып, 3нче урын яулаганнар. Район күләм уенда команда мастер-класс күрсәтте. Парень решил скрыть от девушки, что он дальтоник. ММДМС! А дай мне красненькую. Мы расстаемся. Это лига большая очень, туда входят и некоторые всероссийские команды. Беренче юниор лига зур лига Россия күләмендәге командаларда чыгыш ясыянда. Барлыгы 17-19 команда уйный. Казань молодая кече лига дип санала. Анда 5-6 команда гына. Без исә финалга үттек. На самом деле КВН это не так смешно, как кажется. Это очень большой труд. КВН ул кызык кына түгел, ул зур хезмәт таләп итә. Балалар лагерьләрдә репетицияләр, 2 тапкыр көненә яңа мәзәкләр язалар. Бу җиңел түгел. Җитәкче буларак мин һәр вакытта алар белән ярдәм итеп торам. Барлыгы уенда 4 команда катнашты. Ленина Кокушкина, Питрәшнең 1нче мәктәбе уенчыларының берникадәр тәҗрибәләре бар иде. Ә менә Шәле һәм Чите командалары яңа гына катнаша. Грой, исеме ничексең улым? Катя, сен маржа кызы ертеп кайттың безнең гаиләгә. Хәзер атаң әйтә мен сине бу. Әйтә. Михаил, смотри, твой сын того к нам домой привел. Барлык командаларда берничә этап үттеләр. Нәтиҗәдә җиңүне Шәлеләр яулады. 2нче урында Чите авылы командасы, 3нчедә Ленина Кокушкина. Алар дипломнар белән бүләкләнделәр. Ә попкорн командасы юниор мәктәп лигасы финалына әзерләнә. Финал 4нче майда Казанда узачак.